Эфирда Татарстан хәбәрләре көннең төп яңалыклары студияда Айгөл Бәдретдинова эшләйсәнмесез. Бүгенге чыгарылышны да традициягә туры калып, ТАССРның 100 еллыгы уңаеннан бу көндәге тарихи вакыйгаларны күрсәтүдән башлыйк. 1927 елның 14 февралендә махсус карар нигезендә республикада беренче районнар барлыкка килә. Казан, Әгерҗе, Лаеш, Нурлат, Балык Пистә, Сүзия, Тинки, Кайбыш. 1929 елдан ил буенча карточка системасы кертелә. Икмәкне бары тик эшләүче кешеләр, аларның гаилә әгъзалары, инвалид һәм өлкән яшьтәгеләр билгеле бер күләмдә генә ала алган. 1997 елның шушы көнендә президент Минтимер Шәймиев указы буенча республикада Муса Җәлил премиясе оештырыла. Документ герой шагыйрь туган көн алдыннан имзаланган. Хәзер аны 2 елга бер тапкыр 30 яшькә кадәрге иҗатчыларга тапшыралар. Без көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз бүген безнең тапшыруда. Коритор ушагында ут сүнмәсен. Булсын, халык күреп торсын. Балалар сорасыннар әти-әниләреннән. Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еникига бүген истәлек тактасы куелды. Тантанадан Гөлназ Гыниятова. 50 ел шит гаиләдә үскәннәр. Обидно просто, что не мои родители. Әлки районында балаларны ничек алыштыра алганнар? Бу гаиләләр алга таба нишләргә җыена? Гөлназ Сәфетдинова. Иктисад үсә, демография күрсәткечләре кими. Менә шуларга игътибар бирегез дип бурыч куелды бүген. Чистайлыларны нинди мәсьәләләр борчыганын Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Иске лагерьга яңаша караш. Проектировали лагерь из расчета на особенных детей. Бөгелмәдә физик мөмкинлекләре чикле балаларның ялын ничек оештырганнар? Филүзә Хәмидуллина. Матурлыгы белән әниләрне хөрмәт итәргә өйрәтә. Әйтелмәгән васыяте аша авыллар язмышын көн кадагына чыгара. Кем җырлады хикәясен язып, Бөек Ватан сугышындагы бер вакыйганы ача. Бүген Казанда күренекле татар әдибе Әмирхан Еники истәлегенә мемориаль такта урнаштырылды. Ул гомеренең соңгы елларында яшәгән йорт диварына куела. Ачылышка килгән Минтимер Шәймиев шәхесләребезне күтәреп, милләтне дә күтәрергә өндәде. Йолкытлы мәктәбен бетергәч, Сыртлай мәктәбенә йөреп укыдыгыз. В отгороженном канавой маленьком кладбище на краю деревни покоится его прах. Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят әсәреннән үзек бу аны бүген КФУ студентлары татарча, русча, төрекчә һәм инглизчә укыды. Яттан белмәсәң, аны нишелеп йөрергә кирәк. Мин нәрсә әйтәсем килә? Ничек күземнән яшь чыкмый? Ул тыңлап ала. Кем җырлады демәйме? Минтимер Шәймиев бүген әдипнең Кем җырлады хикәясен сөйләде. Татар әдәбиятында 20 гасырның икенче яртысы ул Әмирхан Еники дәвре. Алар Минтимер Шәймиев белән таныш булалар. Халыкның тормыш яшәешен төптән белгән, аны бар күңеле аша уздырып иҗат иткән язучы Диюланың турында. Без үзебез турында үзебез кайгыртмасак, кем кайгыртыр? Барлык юбилейларны изгә салып, халкыбызның исендә калырлык әһелләребезне, аларга игътибарыбызны, рәхмәтебезне әйтергә мөмкинлек табарга тиешбез. Истәлек тактасын ачуда кирәк. Булсын, халык күреп торсын. Балалар сорасыннар әти-әниләреннән, кем бу? Ничек булган? Соңгы вакытларда гына әзрәк кенә әллә мин чыннан да шундый язучымы дигән уй килә башлады. Аның әсәрләре башта нәшер ителмәсә дә беренче булып халык күтәреп ала һәм шуннан бирле ул бастырылудан туктамый. Соңгы елларда гына Татарстан китап нәшрияты барлык әсәрләрен 3 томлык итеп чыгара. Матурлык, әйтелмәгән васыят, бер генә сәгатькәләре башка телләргә дә тәрҗемә ителә. Ауди китаплары дөнья күрә, киләчәккә план музейын ачу. Зур язучыларыбызның музейлары булган Казаныбызда Әмирхан Еникинең музее юк. Һәм бу эшне без тиз арада башлап, әкрен генә иншалла җиренә җиткерербез дип ышанабыз. Чехов урамындагы бу йортта Әмирхан Еники 6 ел яши. Бүген аның турындагы истәлекләрне яңартырга туганнары җыелды. Похож. Бабаңны хәтерләтәсең диләр. Күзләребез охшаган. Бу йортта хәтер тактасы куюы бик дөрес булды. Бабай монда иҗат итте, бәхетле яшәде. Ошанып торабыз, яшәр әле, яшәр дип. 90 yaşında уздырдык бик матур иттереп. Ну, менә 91 яше тулганда инде вафат булды. Ул арабызда моннан 20 ел элек 16 февральдә китә. Истәлек тактасы шушы датага багышлап әзерләнә. Әмирхан Еникинең Тайсыр тарихында алыштыргысыз урыны бар. 100 еллык юбилей елында куелуы да аерым бер мәгънәгә ия. Гөлназ Гыниятова, Айсылу Нигъмәтҗанова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.
Біз біріншілер бейік жеңінің 75 тассырының 100 елігіна яңа мәктәпні матур итеп тізіп тапшырық. Бірінші полилингвал білім беру комплексінің түзіліші білен талышқанда Ментимер Шаймеев бүгін шулай деп білдірді. Оқу йорты 1224 балаға есепленген, интерьерін безеуінің бірнеше юлын тәқдим еттілер. Шулай ук дәулет кеңесшісі полилингвал һәм билингвал мәктәпләрнең тышкы ягы нинди булачагында карады. Комплекс урнашачак 165-нче мәктәпнең хәзерге бинасын апрельдә төзекләндерә башлаячаклар. Башлангыч сыйныф укучыларын бушлай тукландыру буенча Рөстәм Миңнеханов бүген киңәшмә уздырды. Әлеге бурыч ил президентының еллык юлламасында куелган иде. Шушы мәсьәләдә республикадагы эш турында мәгариф министры Рафис Бурханов һәм Казан мэры Илсур Метшин хисап тотты. Бүгенге көндә мәктәпләрнең 85% укучыларны мөстәкыйль рәвештә әзерләп башлата. Калганнары ризыкны читтән китерә. Рөстәм Миңнеханов бер ай эчендә укыту учреждениеләрендә инвентаризация үткәрергә кушты. Аларның җиһазлануы һәм кадрлар белән тәэмин ителешенә бәя бирергә кирәк. Шулай ук Роспотребнадзор белән берлектә ризыкның сыйфатына контроль ясау мәҗбүри. Бу эшкә иҗтимагый оешмаларны да җәлеп итәргә сөйләштеләр. 11 оешма бар, тагын унысын ачылырга тора. Чисайдагы алдынгы үсеш территориясе бүген 300 кешене эшле иткән. Аларның нинди шартларда хезмәт итүе белән бүген Татарстанның Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин танышты. Җирлектәге эшмәкәрлек, демография, сәламәтлек саклау мәсьәләләре хакында бүген район сессиясендә дә сөйләштеләр. Рания Абдрахманова чистайлыларны борчыган сорауларын тыңлап кайтты. Чистай пластмасса заводы өстенлекле үсеш территориясенә былтыр кергән оешмаларның берсе диләр Фәрит Мөхәммәтшинга. Монда 17 кеше эшли, медицина оешмалары өчен савыт-саба җитештерәләр. Я считаю, наиболее интересная площадка. Бу урынны эшмәкәрләр өчен иң кызыклы майдан дип саныйм. Чөнки дәүләт ташламалары безгә өстәмә крем алырга, җитештерүне үстерергә мөмкинлек бирә. Тасырда ташламалы шартларда 11 оешма эшли. Район икътисадын үстерүдә аларның өлеше зур. Крестьян фермер хуҗалыклары да тырыша. Алар белән дә аралашты парламент башлыгы. Чернышевлар бал җитештерә. Кече һәм урта эшмәкәрлек илкүләм проектын нәкъ менә шундыйлар өчен былтыр гаилә яшелчә үстерү өчен грант алган. Безнең 40 башлап умартабыз бар. Шунда без гаиләбез белән эшлибез, балалар булышалар. Бал вакытында безнең основным хәзер рапс балы китте, подсудныкы һәм дә тоник балы, чәчәк баллары бездә. Кече һәм урта бизнес тармагында районда 5000 кеше эшли. Райондагы төбәк продуктының 28%-ын тәшкил итәләр. 1000-нән артык үз мәшгуль исәпләнә. Әмма проблемалар да юк түгел. Аларны бүген Фәрит Мөхәммәтшин тыңлый. Әйтик, фермерлар ветеринария идарәсенә УЗИ аппараты сорый. Напишите мне письмо, мы посмотрим, как помочь. Агросәнәгать тармагында сораулар гомумән күп. Иремегезле терлек саны кимегән. Әйтик, авыл хуҗалыгыннан җиткерә торган продукцияның саны кимегән дә, бюджетлары акчаны кимерәк, керемнәре әзрәк булган. Менә шуларга игътибар бирегез дип бурыч куелды бүген. Мөһим мәсьәләләрнең берсе сәламәтлек саклау өлкәсенә кагыла. Районда кадрлар кытлыгы, тар белгечлектәге 20-гә якын табиб җитмим. Шул ук вакытта демография илкүләм проекты кысаларында былтыр 500-гә якын кеше мобиль сырхауханәләрдә медицина тикшерүе узган. Ежегодно 5 студентов. Ел сайын 5 укучыны Казанга укырга җибәрәбез, 4-се 50-гә 50 түләп укый. Соңгы елларда 16 студент медицина университетында белем алды. Тагын 6-сы максатчан программа буенча укый. Киләчәккә куелган бурычлар арасында укытучы һөнәренә игътибарны арттыру, яшүсмерләр белән ныграк эшләү. Чистай районыннан Рания Абдрахманов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Чистайның 1-нче гимназиясендә парламент дәресендә катнашты. Мондый дәресләр бу атнада республиканың һәр мәктәбендә узды. Ул тассырның 100 еллыгына һәм җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Сугыш каһарманнарын онытырга ярамый ди Фәрит Мөхәммәтшин. Укучылар алдында чыгыш ясаганда ул фронтта катнашкан әтисен дә искә алды. Балаларның сорауларына җавап биреп, законнарның ничек язылуын, гражданлык позициясе турында сөйләде. Я думаю, ни одна семья не может сказать, что так или иначе его родственники, родители, дедушка, бабушка не были связаны с этой великой победой, с этой войной, с ее тяготами и лишениями. Алексеевскийда 23 оешма эшчеләренә минималь хезмәт хакыннан да азрак акча түләй. Мәсьәләне кичекмәстән тикшереп хәл итәргә кирәк. Моны бүген районның еллык утырышында Әсгать Сафаров таләп итте. Алексеевскийда тагын нинди проблемалар бар? Ни өчен районда гаиләләр аерылыша? Ничек туктатырга? Барлык сорауларга җавапны Руслан Хөсендинов тыңлады. Алексеевск районының 40 күлендә иртәдән бәйрәм, хәзер биредә 200 кешегә исәпләнгән өр-яңа мәдәният йорты бар. Авыл җирлеге советы хезмәткәрләре дә биредә эшли башлый. Сәмәк, саулык, тазалык, байлык битәгез дигәне.
Хәзер күп функцияле үзәктә шашка шахматта уйныйлар, теләге булган кешеләргә кәрҗин үргә дә өйрәтәләр. Концертлар атна сайын диярлек оештырылачак. Ремонттан соң импульс яшүсмерләр үзәгендә танырлык түгел. Хәзер егет-кызлар заманча шартларда иҗат итә алачак. Монысы инде районның алтын куллы осталары, гаражда аунап яткан тимер-томырдан нинди генә техника ясамыйлар. Хуҗалыкта эшне җиңеләйтүче тракторлар белән Әсхәт Сәфәров та танышты. Ике улларым белән бергәләшеп җидегендә шунда кышкы кар кирибез, бу җәйген бакчада калабыз. Бик уңайлыша бит. Әйбәт. Һөнәрле халык яшәгәнгәме, районда нибары 37 эшсез кеше теркәлгән, ләкин башка өлкәләрдә вәзгыять катлаулы. Алексеевск районында башка шәһәр районнарындагы шикелле төп проблемаларның берсе демографик кризис кала бирә. Узган ел туучылар саны 253 булса, үлүчеләр саны 376-га кадәр җиткән. 102 гаилә яңа тормыш башлап җибәрсә, 62 гаилә киресенчә аерылышы әлеге проблемаларны хәл итү өчен 30 мартка кадәр юл картасы төзү бурычы тора. Бүген бу һәм башка мәсьәләләрне еллык утырышта күтәрделәр. Алексеевскида су үткәргечләр 70%-ка тузган. 300 чакрым турбаны яңартырга кирәк. Бар өмет дәүләттә. Барлык авыл җирлекләре рәисләре мине хуплар дип уйлыйм. Су мәсьәләсе бик четерекле. Әсхәт Әхмәтович, сездән ярдәм сорыйбыз, зур масштаблы эш уздыру кирәк. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләрнең хезмәт хаклары түбән. Бу сан аена нибары 20,600 сум булса, республика буенча ул 23 меңгә якын. Районның кайбер оешмалары бөтенләй шаккаттырган. 23 организации выплачивают зарплату ниже минимального размера оплаты труда. 23 оешма хезмәткәрләренә минималь хезмәт хакы күләменнән дә түбәнрәк акча түләй. 234 гаиләнең керемнәре яшәү минимумыннан да азрак. Әлеге оешмаларны кичекмәстән тикшерергә кирәк. Алексеевск районы республика рейтингында 21-нче, бераз алга китеш сизелсә дә, әле барлык мөмкинлекләрне дә кулланмыйлар. Киләчәктә туризм һәм аграр эшмәкәрлекне киңрәк җәелдерү бурычы куелды. Алексеевск районыннан Руслан Студенов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Ярты гасырга якын вакыт узгач кына алар үзләренең шит гаиләдә үскәнен белеп ала. Әлки районы Базарламата авылында булган хәлләрне федераль телеканал эфиры аша бөтен ил халкы күзәтте. ДНК анализы студиядә үк шөбһәләргә нукта куя. Гадиннар һәм Ферапонтовлар үз кызларын үстермәгән булып чыга. Бу вакыйга алар тормышын хәзер ничек үзгәртә? Гөлнә Сайфетдинова репортажында. До сих пор не верится, что у меня другие родители. 47 елдан соң бөтенләй шит гаиләдә үскәнен аңлый ул. Иске Тактала авылында яшәүче Ангелина Белова ДНК нәтиҗәсен ишеткәннән соң үзенә урын таба алмый. 6 бала үскәннәр, инде әниләре юк, әмма хәзер икенче бер районда чын әнисе яшәгәнен белеп ала. Вероятность того, что вы Наиля носили под сердцем и родили 47 лет назад именно Гульфину, составляет 0%. Мне очень жаль. Вероятность того, что у вас, Ангелина, одна мама с сестрой и братьями, составляет 0%. У вас другая мама. 2 дня я приехала из Москвы, даже с кровати не вставала, лежала. Икенче якта шундый ук хәлдә, алар безнең белән бу темага аралашырга теләмәде, тапшыруга бардык, әмма мондый борылышны көтмәгән идек диләр. Ул хәлдән соң 50 елга якын вакыт узды. Ул бала тудыру йортының бинасы да юк инде. Әниләрнең берсе исән түгел. Ул үз кызын белмәгәндә булып чыга. Ә калганнарга бу яңалыктан соң ничек яшәргә? Бу яңалыкны кабул итүдән кала башка чаралары юк. Ялгышлык өчен кемдер җавап бирерме? Авылда бала табу йорты яңа, ул чактагы табиблар да күптән эшләми. Гәрчә авыл җирлекләрендә кем бала таптырганын ничә ел үтсә дә беләләр. Ничек алыштыра алганнар? Әниләрнең берсе баланы өйдә тапканнан соң килә бит әле. Балалар алыштырганын раслый торган документ бар, ул экспертиза нәтиҗәсе, алар судка тапшырылачак. Бу очракта Россия сәламәтлек саклау министрлыгы җавап бирүче як була. Өченче зат буларак алышыну булган бала табу йорты җәлеп ителә. Совет заманындагы булган, хәзер юк бина булса да, аның хукукларын кабул иткән икенчесе бар бит. Беловлар ягы бу мөмкинлектән файдаланырга җыена да. Обязательно будем подавать в суд. Илдәге бала табу йортларында нарасыйларны алыштыру очрагы бер генә түгел. Әйтик, 2013 елда алышынган сабыйлар
ярты елдан соң үз әниләренә кайтарыла. Гаеплеләр эштән җибәрелде, гаиләләр компенсация алды. Срок давности ведь начинает течь с момента. Вакыйгалар күптән булса да, бу турыда алар яңа гына белгән бит. Практикада андый хәлләр бар. Рухи зыян өчен 10-12 миллион сум сораучылар да булды. Дөрес, төрле очракта төрле нәтиҗә була. Икенче гаилә бу турыда уйлаган юк ди. Хәлләре авыр. Ничек кенә булмасын, шушы тетрәндергән яңалыктан соң да яңа табышкан туганнар телефоннан аралашып тора. Уртак борчу берләштерә. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Законы яңа, әмма тәртипләр искечә. Гыйнвардан Россиядә сукбай хайваннарның язмышын хәл итүче яңа кагыйдәләр гамәлгә керде. Аларны хәзер тотып вакцина ясарга, дәваларга һәм яңадан иреккә җибәрергә тиешләр. Бу эшләрне башкару өчен Татарстанда бюджет акчаларын 2 мәртәбәгә арттырып, 57 миллион сумга җиткерделәр. Сукбай этләр язмышы моннан гына үзгәрерме? Хайваннарны яклаучылар ник барыбер канәгать түгел. Собаки. Как дела? Өрмиләр, искә сикермиләр, үзләрен сыйпап та була. Әлеге сукбай этләрне без үтеп барышлы очраттык, тик барысы да мондый түгел. Өрергә дә, искә ташланырга да мөмкиннәр. Моңа инану өчен халык контроле сайтына кирип карауда җитә. Зарланып язган мөрәҗәгатьләр санап бетергесез. Агрессив хайваннарны тоту белән махсус оешмалар шөгыльләнә. Тик хәзер аларны үтергә ярамый. Бешенство или неизлечимых последствий. Котыру шире яисә дәвалап булмасы рәвештә яраланган хайванны гына үлемгә хөкем итәргә мөмкин. Андый очракта да үтерү процедурасы ветеринария тармагы белгечләре белән гуманлы ысул ярдәмендә башкарылырга тиеш. Шуңа да карамастан хайваннарны яклаучылар яңа кагыйдәләрдән канәгать түгел. Те службы, которые занимались ранее. Сукбай этләрне элек кем тоткан, шулар ук бүген дә тотуын дәвам итә. Бу кешеләр хайваннарны яклаучылар да ышаныч тудырмый. Быел сукбай хайваннарны тоту һәм стерильләштерү өчен бюджет акчаларын 2 мәртәбәгә арттырып, 27 миллион сумнан 57 миллион ярымга җиткерделәр. Норматив буенча Казанда 1000 кешегә 2 сукбай хайван туры килергә тиеш. Республикада 3 хайван туры килә. Узган ел 19827 йортсыз этне тоталар. Әмма урамдагы вазгыять үзгәрми. Такими стаями они большие пробегают. Бегают, конечно, собаки. Опасно только за детей. Часто. У меня у самой 3 кошки. Закондагы яңа кагыйдәләр этләрне вакытлыча тоту урыннарында ябуга китергә мөмкин. Пункты временного содержания должны быть. Вакытлыча тоту пунктлары үзләрен приют дип билгеләргә яисә үз ишәнлекләрен туктатырга тиеш булачак. Әлегә сораулар җавапларга караганда күбрәк. Шулай да яңа кагыйдәләр урамнардагы вазгыятьне тынычлырак итәр дип өметләнә халык. Айгөл Бәдретдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Теманы дәвам итеп, дәваларга ярамый үтерергә өтерне кайда куясы? Хуҗасы этләрне стерильләштерү өчен республиканың акчасы җитәрме? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Иске лагерьга яңаша караш. Проектировали лагерь из расчета на особенных детей. Бөгелмәдә физик мөмкинлекләре чикле балаларның ялы ничек оештырганнар? Филүзә Хәмидуллина. Татарстанда яшәүче яшьләр 2020 елдан нәрсә көтәргә тиеш? Республикада ял итү һәм вакытны файдалы, кызыклы үткәрү өчен нинди үзәкләр барлыкка киләчәк? Яшьләр үзләренең сәләтләрен кайсы конкурсларда күрсәтә алачак? Бу һәм башка сорауларга Татарстанның яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов иртәгә көндезге эштә җавап бирәчәк. Ул Одноклассники һәм ВКонтакте социаль шелтәрендә туры эфирга чыгачак. Сорау бирү һәм эфир барышын карау өчен сылтамаларны экраннарда күрәсез. Быел Нарат урманының нәкъ уртасында Татарстандагы беренче ел әйләнәсе эшли торган балалар лагере ишеген ачачак. Аны Бөгелмәдә төзекләндерәләр. Лагерь моңарчыда булган, әмма 40 елдан артык капиталь ремонт ясалмый. Хәзер биредә физик мөмкинлеге чикле сабыйлар өчен дә уңайлыклар булдырылган. Балалар ялына яңача караш турында Филүзә Хәмидуллина. Данная комната была не оборудована ни санузлом, ничем. Детишки пользовались туалетом на этаже. Элекке иске бүлмәләрдән хәзер берни дә калмаган, чиста, киң, җылы коридорлар, бүлмә саен душ, бәдрәф. Бу Татарстанда ел әйләнәсе эшли торган беренче балалар лагере булачак. До ремонта 3 года. Бу лагерь ремонтка кадәр 3 ел җимерек хәлдә буш килеш торды. Монда җылылык та, суда, газ да юк иде. Барысын да өр-яңадан ясады. Пришлось пройти заново. Проектировали лагерь из расчета на особенных детей. Лагерьда физик мөмкинлекләре чикле балалар да әти-әниләре белән ял итә алачак. Алар өчен махсус 20 бүлмә булдырганнар.
Но концепция была выбрана не случайно. Монда юнәлеш очраклыгына сайламады. Архитектура марш воркшопы кысаларында без дизайнерлар белән үзенчәлекле балаларга уңайлы мөхит булдыруны максат итеп куйдык. Корпусларның беренче катлары тулысынча физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен эшләнгән. Биредә пандуслар бар, ишекләр дә менә шулай киң, бар да үзгә балаларның мөмкинлекләрен исәпкә алып төзелгән. Биредә яңа медпункт 100 кешелек мәдәният йорты, спортзал да сафка баскан. Аларны җиһазландырасы гына калган. Бар да республика программасы ярдәме белән. Это более 180 миллионов рублей. Ремонт өчен барлыгы 180 миллион сумнан артык акча бүленеп бирелде. Биредә 7 яшьтән 17 яшькә чаклы балалар ял итәчәк. Бер сменага 160 кеше кабул итәргә әзербез. Хәзер таш юл саласы кеше архитектура формаларын урнаштырасы гына калган. Беренче сменаны биредә инде быел ук көтәләр. Бөгелмә районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда үткәреләчәк БДБ илләре уеннары вакытында кунакларга төрле милләттән булган 2000-нән артык волонтер хезмәт күрсәтәчәк. Бүген беренче кандидатлардан гариза кабул итә башладылар. Татарстан, Азәрбайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Украина, Әрмәнстан, Белоруссиядән 11 вәкил инде уен илчеләре. Әйтик, Олимпия уеннары чемпионы Ирек Зиннуров, Россия волонтеры конкурсында җиңүче Инесса Клюкина. БДБ илләренең беренче уеннары Казанда августта узачак, анда 2000 ярымнан артык спортчы катнашыр дип көтелә. Бу чарада һәркем волонтер була ала. Моның өчен май аена кадәр spkazan.com сайтында теркәләргә кирәк. Показать, что в каждом народе есть свои лица, спортивные. Һәрбер халыкның үз танылган спортчылары бар. Алар сәләтле һәм алар турында сөйләргә кирәк. Значимая должность, которая необходима. Бу минем өчен дәрәҗәле вазифа, зур эш. Аны Татарстанда, Россиядә генә түгел, чит илдә дә алып барырга кирәк. Будем отдельно формировать. Һәрбер җыелма команданың һәм үткәреләчәк спорт төрләренең аерым җанатарлар командаларында оештырачакбыз. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытлы рекламадан соң сезне спорт яңалыклары көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән мин булыгыз. Хәерле кич исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Бу көннәрдә Архангельск өлкәсендә чаңгы узышлары буенча Россия беренчелеге бара. 200 ярд катнашчы арасында Татарстандан 16 чаңгычы яклый. Ирекле стиль буенча Светлана Җиһанбиева иң көчле көндәшләренә кулышып финишка 3нче килеп җитте. Татарстанның иң көчле чаңгычылары бу көннәрдә Андрей Ларьков, Анна Нечаевская һәм Алия Иксанова Швециядә Норвегиядә узачак холыгара стартларга әзерләнә. Аларга уңышлар телибез. Көрәшчеләр арасында да җитди бил алышлар башланды. Иң көчле көрәшчеләр Биектауга җыелды. Анда герой шагыйрь Муса Җәлил истәгенә багышланган турнирда бил алышалар. 400 артык катнашчы җыелган. Иң көчлеләр спорт стасы дигән мактаулы исемнәргә дә ия булачак. Иң алдыңгы, иң яраткан спорт төрләренең берсе булып тора. Безнең һәр авыл җирлегендә көрәш секциялары эшли. Балалар яратып шөгыльләнәләр көрәш белән. Муса Җәлил истәлегенә узучы турнир Биектауда 3нче мәртәбә оештырыла. Бу районның кунакчыллыгы, җаваплылыгы һәм көрәшчеләрнең көчле булуы белән дә бәйле. Җиңүчеләр исеме иртәгә ачыкланачак. Каләмдә кискен көрәш күзәтелә. Һәр өлчәм авырлыгында 40-ка якын спортчы бил алыша. Түбән Камада ирекле көрәш белән шөгыльләнүчеләр арасында җиңүчеләрне ачыкладылар. Ярышның географиясе елдан-ел киңәя бара. Анда Россиянең 20-дән артык төбәгеннән һәм чит илләрдән дә катнашучылар килгән иде. Күнекмәләр артта калды. Хәзер яшүсмерләр каләмдә үзләренең әзерлеген күрсәтә. Берсенең дә бирешәсе килми. Бу аңлашыла да турнирга иң көчлеләр җыелган. Борьба – это очень жесткий вид спорта. На часть моей жизни я уже больше 4 лет точно занимаюсь. Ярышлар Шинник спорт комплексында уза. Катнашучылар 4 илдән һәм Россиянең 18 төбәгеннән килгән. Яшь егетләр индалар. Безнең киләчәк, булачак безнең чемпионнарыбыз. Бу инде мин әйтер идем, алар берничә елдан. Алар безнең Татарстандан, Россиядан, Европа беренчелегендә, дөнья беренчелегендә яклашак дип уйлыйм инде. Хәйрияче Ленар Гаянов бүләкләренә оештырылган турнир быел 8нче тапкыр үтте. Кискен ярышлар нәтиҗәсендә Түбән Кама спортчылары 2 алтын, 1 көмеш һәм 2 бронза медаль белән бүләкләнде. Әлегә менә шундый яңалыклар ди. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы ял көннәрегез файдалы матур үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең әнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260 766 Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт.
Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы көн, кар, 8 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак, температура 9 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида сүрән көн, явым төшемнәр 7 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта шулай кар көтелә 7 градус салкын. Көньяк көнбатыштан Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы көн, явым төшемнәр, температура 8 градус. Чистая, Нурлатма, Мамады, Чирмешәндә кар явачак, 9 градуска кадәр салкын була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Арка һәм буыннар авыртуын доктор Оста бер кайда да дәваламаган кебек дәвалыйлар. Протезларны хирург скальпелен алыштырырлык акыллы машиналар авыртуны онытырга ярдәм итә. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан ук юкка чыга. Доктор Остка ашыгыгыз. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышы спонсоры Фармте клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденом белән простатитны дәвалыйлар. Казандагы телефон 292 66 77. Башкалабыз Казанда кар көтелә, көндез 7-9 градус салкын, җил төньяктан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.